Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Безне юктан бар иткән, безне ризыкландырган, безгә бәхет бирүче Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә барча хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз була күрсен. Аның сөйкре пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә йөрәкләребезне чыккан салават шәрифләребез һәм сәламнәребез ирешә күрсен. Аллаһ Тәгалә шушы җомга көннәрне безнең мөбарәк кылып, гөнаһларыбызны гафу әйләсен, гыйбадәтләребезне инде кабул кыла күрсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген иншаллаһ Аллаһ Тәгалә безгә чираттагы җомга көннәрен күрергә туры килде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Кыяш чыккан иң хәерле көн ул җомга көне" ди. Әлбәттә инде шушы җомга көненең кадер-хөрмәтен, ни дәрәҗәдә әһәмиятле көн икәнен кызганычка каршы бөтен кеше белеп тә бетерми шулай бит. Кай вакытта бу җомга киче, җомга көненең шулай бит инде. Кыяш баеганнан соңгы киче гөнаһ кыла торган бер көнгә, төнгә әйләнеп тә китергә мөмкин. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәгалә безгә шушы җомга көннәрен күреп, шундый көннәрдә гыйбадәт кылырга, мәчетләребезгә килергә мөмкинчелек насыйп әйләде. Инде күп кенә мөхтәрәм кардәшләребез безнең җомга килә алмыйча шулай интегәләр. Хәтта менә шушы җомга вагызларын да яздыра алмассыз микән дип сораучылар булды. Без эштә җомгага килә алмыйбыз, һич югында шулай булса да җомга вагызын тыңлыйк әле дип, инде менә шулай теләкләрен белдергән кешеләр булды. Шуның өчен дә Аллаһ Тәгаләгә һәрбарча иншаллаһ шөкерләребез, мактауларыбыз булсын, инде шушы аны гыйбадәт кылырга мөмкинчелекләребез булган өчен. Бүген иншаллаһ сөйләшеп китәсе сүзебез булыр хәләл кәсеп турында, шулай бит эшләү турында. Сез инде беләсез, шулай бит адәм баласы шу дөньяга килгән көннән шушы нәрсәдер эшләргә тиеш, кәсеп кылырга тиеш. Булай гына кешегә бер нәрсә дә шулай бит бирелми. Кызганычка каршы ризыклар безгә күктән төшми. Һәм моның хикмәте дә бар. Чөнки Коръәни Кәримдә әйтелә, әгәр дә сезгә ризык эшләмичә килсә ди, хезмәтсез генә сез бозыласыз ди. Әгәр дә хезмәт булмаса, хезмәт ул сәбәп кенә. Ризыкны бирүче Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә ризыкны бирер иде эшсез, хезмәтсез дә. Хезмәтнең максаты икенче. Ризык алу түгел аның максаты. Шушы ризыкны безнең инде бирүче Аллаһ Тәгалә. Әмма хезмәт кирәк, эш кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Башка сәбәп белән Аллаһ Тәгаләнең шулай бит әмрен үтәр өчен, кешегә файда китерер өчен, җәмгыятькә файда китерер өчен, һәм инде бозылмас өчен үзебезгә, бозыклыкка, фәсиқлыкка кермәс өчен, һәм әлбәттә инде әҗр савап алыр өчен. Чөнки хезмәт иткәндә, эшләгән вакытта Аллаһ Тәгалә безгә әҗр савапларын насыйп итә. Менә шушы ул безнең хезмәтнең, эшнең максаты. Кемдер инде эшли икән акча өчен генә, ул бик бәхетсез кешеләр. Ни өчен дигәндә, менә шушы эшләгәннән соң акча алу, ул эшләгән эшнең ничә проценты булырга мөмкин. Мәсәлән, син эшлисең бер ай буе шулай бит инде. Һәм сиңа акча бирәләр. Менә бу акча алу процессы күпме дәвам итә? Ничәдер минут, секунд шулай бит инде. Яки синең карточкаңа күчерәләр. Әмма шушы эш яратмыйча эшне эшләү акча өчен, ул күпме дәвам итә? Көн сайын минимум 8 сәгать. Әле барырга кирәк эшкә тагын. Әле тагын кайтырга кирәк. Монысы тагын күпме стресс, күпме проблема шулай бит. Кешеләрне сүгәсең, юлны сүгәсең, пробкаларны сүгәсең һәм башкасы. Шуңа күрә динебез безгә инде икенче төрле карарга өйрәтә. Кәсеп, эш, хезмәт ул аерым бер савап китерә торган әйбер шулай бит инде. Шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә безгә ризык бирә икән. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәгаләгә шулай ук шөкр кылабыз биргән ризыгы өчен. Әмма ризыкны бирүче Аллаһ Тәгалә икәнен безгә онытмаска кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә дә инде шушындый максат белән шулай без карарга тиешбез. Эшләү турында, хезмәт кылу турында Коръәни Кәримдә дә әйтелә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бисмиллаһир рахманир рахим. Ва җаална лакум фиһа ма'айша калилан ма ташкурун." Шушы җир йөзендә без сезгә яшәргә мөмкинчелек бирдек ди, сез әз шөкр кыласыз ди. Аллаһ Тәгалә шушы җир йөзендә безгә чыннан да яшәргә мөмкинчелек бирде. Ризыкланырга, тукланырга Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек бирде. Әгәр дә бу кеше җир йөзендә кешегә яшәргә авыр икән, ул Аллаһ Тәгалә авырайтканга түгел, кеше үзе авырайтканга күрә. Мәсәлән, әгәр дә кешегә бу җир йөзендә авыр икән фатир алырга, йорт салырга, бу бит Аллаһ Тәгалә тудырган проблема түгел. Кем куйган җиргә бәяне? Аллаһ Тәгалә куйганмы? Юк, кеше куйган. Кем куйган кирпечкә бәяне?
Аллаһ Тәгалә куйган, юк, кеше куйган. Кем куйган цементка бәяне? Аллаһ Тәгалә куйган, юк, кеше куйган. Бөтенесенә шушыларның бәяне куя кеше, Аллаһ Тәгалә түгел. Шуңа күрә җир йөзендә яшәү кыйбат икән, авыр икән, бу Аллаһ Тәгаләнең гаебе белән түгел, кешеләрнең нәфсе белән, аларның гаебе белән. Аллаһ Тәгалә безгә бушка бирә. Шушы балчыкны, кирпечне ясар өчен балчыкны, һәм кымны, кварцны Аллаһ Тәгалә безгә бушка бирә. Без беркемнән дә сорамыйбыз җирне казып алган вакытта. Бу кирпечне яндырыр өчен безгә Аллаһ Тәгалә газын бушка бирә. Без аны алабыз җир астыннан, шулай бит инде, аннан соң сатабыз зур бәяләргә. Аллаһ Тәгалә биргән әйберне без бәясен күтәреп сатабыз, мөхтәрәм кардәшләр, бу безнең проблема. Без авырайтабыз. Монда Аллаһ Тәгаләнең гаебе юк бу әйберләрдә. Әмма Аллаһ Тәгалә яшәр өчен безгә мөмкинчелекләрен һәр барчасында бирде. Хайваннарын бирде, шулай бит йорт хайваннары. Йорт хайваннарын Аллаһ Тәгалә безгә буйсындырды. Ул биология дәреслекләрендә генә җиңел сөйлиләр аны. Кеше этне буйсындырган, кулга ияләштергән. Кеше сыерны кулга ияләштергән. Кеше кәҗәне кулга ияләштергән. Ияләштереп кара. Ияләштереп кара, менә тауга мен дә кәҗәне ияләштереп кара кулыңа. Кыр кәҗәсен. Ияләшәме? Инде ияләштереп карадылар, шулай бит. Үрдәкләрне алып кайтып карадылар басулардан. Куяннарны алып кайтып карадылар басулардан, шулай бит. Берсе дә ияләшми. Бүрене алып кайтып карадылар. Ал да ияләшми. Эт белән кушсаң гына ияләшә. Әгәр эт белән кушмасаң, бүрене ияләштерә алмыйсың син. Шуңа күрә дә бу биологларның фантазиясе. Кулга ияләштергән. Ул аны җиңел генә уйлап утырганда башын кашып, ияләштергән. Аны миндә ул әкият ул, алай тәрбияләштерү, алай иттереп сөйләү. Аллаһ Тәгалә безгә буйсындырган шушы хайваннарны, шушы хайваннар безгә хезмәт итәләр. Безгә бирәләр сөтләрен, җоннарын, тиреләрен, үзләренең балаларын безгә бирәләр ашасыннар дип. Менә син сыер алдында аның бозавын суеп ашасаң, сыер сиңа үч итәме? Телне җыклаганда ишекне ачып кереп бөтен балаларыңны сизеп үтерәме? Юк, Аллаһ Тәгалә аларга мондый сәләтне бирмәгән, мондый акылны бирмәгән. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, безгә шушы җир йөзендә яшәргә бирдем ди сезгә бөтен мөмкинчелекне ди. Ва җаална лакум фиһа ма'айша. Шушы җир йөзендә яшәргә мөмкинчелек бирдем. Сез үзегез гаепле ди. Сез үзегез гаепле ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә яшәргә авыр икән сезгә. Чөнки сез үзегез законнар язасыз. Үзегез сатасыз бушка булган җирне, шулай бит. Бушка булып килгән урманны, утыртмаган урманны зур бәягә сатып яталар, шулай бит. Үзләре утыртмаган урманны. Шуңа күрә ул сезнең проблема ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Без бирдек ди, әмма сез үзара бүлешә алмыйсыз. Шуңа күрә җитми сезгә. Һәм чыннан да җир йөзендә бүген ничә миллиард кешеләр хәйрчелектә яшиләр. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә бирүче, Аллаһ Тәгаләгә бер вакытта да без монда инде тел теш тидерә алмыйбыз, гаеп үзебездә ди. Шулай ук инде Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, фанташиру фил арди вабтагу мин фадлиллаһ. Җир йөзендә таралыгыз, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен, аның фазиләтен эзләгез ди. Бер урында гына, мөхтәрәм кардәшләр, утырып яшәп булмый. Сәяхәт кылган кеше йөргән кеше таба. Менә элек тә шулай булган. Авылда бер каяда барга иренеп тиресрәге утырасың икән, тормышың бара, авыррак бара. Әгәр дә инде син районга барып шуннан берәр әйбер алып кайтып авылга сата башласаң, тормышың җайланып китә. Җиңеләеп китә, шулай бит әзрәк. Ләкин моның өчен йөрергә кирәк, хезмәт итәргә кирәк. Моның өчен барбер йөрергә туры килә. Бүгенге көндә ризык табыр өчен инде хәзер башка илләргә баралар кешеләр. Башка илләргә барып үзләренә ризык табалар. Аллаһ Тәгалә әйткән, барыгыз эзләгез дигән. Монда юк икән, димәк Аллаһ Тәгалә тегендә сиңа насыйп иткән. Шуңа күрә дә йөрүп ризыкны табырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә бирүче, мөхтәрәм кардәшләр. Әмма инде Аллаһ Тәгалә юлын өйрәтә безгә. Монда юк икән, йөрегез ди, барыгыз ди. Димәк Аллаһ Тәгалә яшәргә ризык кына бирмәгән безгә, тагын шул ризыкны табырга өйрәтә дә Коръән Кәримдә. Килеп урнаштыгыз, шулай бит. Ярар. Юк икән, димәк йөрергә кирәк. Менә бит безнең мөселманнар да байылар кайчан йөри башлагач. Алар Мәккәдә, Мәдинәдә яшәгәндә шунда бикләнеп кенә бик хәйрче була гарәпләр. Йөри башлагачтан байылар. Күрше шәһәрләргә йөри башлагачтан, күрше илләргә йөри башлаганнан соң, шулай бит. Аллаһ Тәгалә аларга яшәү мөмкинчелеге бирә. Гомердә гарәп кешесенең туйганча ашаганы булмаган. Ислам дине килгәчтен алар туйганча хәт ризык күрә башлыйлар.
Аллаһ Тәгаләнең әмере белән, Аллаһ Тәгаләнең өйрәтүе белән. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, безгә дә шундый бер хикмәт бар. Әгәр дә ризык кирәк булса, шулай бит инде йөрибез, табабыз. Ләкин, мөхтәрәм кардәшләр, ризык килергә мөмкин ничек? Сорапта. Сорап йөрсәң дә бирәләр. Бар шундый кешеләр, шулай бит сорап бирәләр. Менә күптән түгел генә безнең хәзрәтләрнең группасында бер егетне җибәрделәр. Бөтен мәчеткә кереп, акча сорап йөргән, шунда каядыр шәһәргә бар, нинди шәһәргә барасы бар дип, Камал театрында тиздем ди, акча түләмәделәр ди. Хәзер инде кайтырга кирәк игә ди, акча бирегез әле дип сорап йөргән. Алай да булыр, йөрегә шулай бит инде. Алай да була. Алай да бирәләр. Көнеңне үтеп күрәсең алай да. Утыр шунда чатка чыгып, кеше бер җәлли. Аның 9 кешенең, 10 кешенең 9-ы сиңа бирмәсә дә, дурак бу теге, аферист бу дип, аның берсе бер җәлләп биреп китә. Барбер ачтан үлмисең. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, алай да яшәргә мөмкин, ләкин динебез безне булай яшәүдән тыя. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә шулай бит. Шулай бер соранып биргән кешегә, әгәр дә син җеп алып ди, утын шул җепкә утын бәйләп ди, шуны арканга күтәреп, кешеләргә алып килеп сатсаң ди, бу сорап йөрүгә караганда әйбәтрәк була синең өчен ди. Шулай сорап утырган кешегә. Хәтта бер кешегә ул шулай балта да алып бирә. Ул акча сорый теге кеше. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям аңа балта алып бирә. Менә моның белән син ди утын җыйды. Шуның белән алып кил. Гадәттә бит шәһәр тирәдә утын юк. Чыгырга кирәк аның өчен чөлгә, берәр ераккарак, анда урман дигән нәрсә юк. Шуннан инде тиесең, кисәсең, арканга күтәреп, алып кайтып сатасың. Шуның белән көн күрәсең. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, шулай алып сату ди, хәерлерәк кешеләрдән сорап утыруга караганда ди. Димәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безне тагын өйрәтә, сорап утырмыйча эшләргә дә шулай. Хезмәт итәргә, кешегә файдалы булырга. Һәм бу очракта бу хәдистән күрәбез. Уятлы һөнәр юк. Әгәр кешегә файдалы икән, шыгын дворник булсаң да, шулай бит аның уяты юк. Бүгенге көндә без инде хәзер менә Советлар чорында плюсы бар нәрсәдә, һәрбер һөнәргә дә шулай бит инде ихтирам белән карарга өйрәтәләр иде, мәктәп яшеннән үк. Хәзер кул белән эшләгәннең кадере юк. Каядыр ялланып эшләсәң кадере юк шулай бит. Синең белән начар сөйләшәләр, әгәр дә син берәр инде теге хезмәт күрсәтсәң. Бүген күрәсез инде теге таксида да хәтта ничек кыланалар шулай бит инде. Нишләп миңа ишек ачмадың? Нишләп тегеләй әйтмисең, нишләп булай әйтмисең дип шулай дип таксистларга шулай карыйлар. Ягъни ул таксига кереп утыргаштан үзен инде патша итеп хис итә, акча түләгәннән соң. Таксист хезмәте, шул ук дворник хезмәтен ул начар дип уйлый. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, син кешедән сорап йөрмәсәң ди, һәм хәләл хезмәтең белән табасың икән ди, бу хәерлерәк ди синең өчен, сорап йөрүгә караганда. Мәк моның уяты юк. Аллаһ Тәгалә каршында син барыбер саваплы мөхтәрәм зат булып каласың ди. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, әгәр дә сезнең берегез ди иеннән баласы, кичкенә балаларын токландырам дип чыгып китсә ди, эшкә ягъни, бу кеше Аллаһ юлында ди, фи сабилилләһ. Сен кичкенә балаларың баралар бит үзләрен ашата алмыйлар. Син идән чыгып китәсең, хезмәт белән, шуның белән балаларыңны ашатырга, ризык алып кайтырга дип чыгып китәсең. Син Аллаһ юлында ди. Әгәр дә син инде ике карт әтиәниеңне туендырам дип идән чыгып китәсең икән ди, син Аллаһ юлында ди. Синең әтиәниең мәсәлән өйдә яталар, эшли алмыйлар хәзер. Син аларны туендырырга дип чыгып китәсең ди. Әгәр дә инде син чыгып китәсең икән, үзеңне туендырырга ди. Ягыйфуха дигән сүз, ягъни үзеңнең кимчелекле булмас өчен, кешедән сорап йөрмәс өчен. Син инде чыгып китәсең икән үзеңне туендырырга, мыскыл хәлдә калмас өчен дип әйтик, син Аллаһ юлында ди. Димәк, хезмәт итәсең икән, син эштә икән, син Аллаһ юлында. Иртә белән чыгып киткәндә, син онытма үзеңнең Аллаһ юлында икәнеңне. Син газап юлында түгел, син Аллаһ юлында. Әй син пробкада утырасың. Әй син йырланасың шулай бит. Әй син эштә утырасың, кеше килә бер атлы, яки анда эшлисең, нәрсәдер килеп чыкмый синең, арыйсың, әмма син Аллаһ юлында. Моның өчен сиңа савап бар. Менә шуны үзеңгә бер вакытта да оныттырма. Ләкин инде ва ин хараҗа яс'a рияан
ومخفاخرة فهو في سبيل الشيطان. Ләкин син рия өчен йөрисең икән, мактаныр өчен йөрисең икән, син шайтан юлында. Ягъни син кеше күрсен өчен йөрисең икән, яки булмаса шушы эшең белән син мактанырга, кемнеңдер өстеннән күтәрелергә телисең икән, бу вакытта син шайтан юлында дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай гына мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Хайрул касаби касабу ядил амили иза насаха". Иң яхшы кәсеп ди үз кулың белән эшләгән әйбер, әгәр син ихлас булсаң ди. Ягъни тугрылык белән эшләсәң, дөрес итеп эшләсәң, җиренә җиткезеп эшләсәң. Монда хезмәтнең хакына карап түгел, эшләсәң әгәр дә җиренә җиткезеп. Менә миндә теге берсендән әйтмәкче әле. Безнең хәзрәтләрнең бит төркемнәре бар. Шундый бер фикер кертмәкче идем. Хәзрәтләргә дәгъват кылсыннар дип, мәҗлесләрдә башта садака бирергә, аннан соң гына Коръән укып дуга кылырга. Шундый фикер кертәсем килә әле. Нишләп дисезме? Кай вакытта ызгын итеп, матур итеп Коръәннәр укыйсың, дугалар кыласың, садакасын әз бирәләр. Ә монда садакасын биреп куйсалар, күпме биргәнгә карап укыйсың аннан соң. Теге кай вакытта эш белән түләү туры килми. Кай вакытта әллә нинди вагазлар сөйлисең матур итеп, шулай бит инде теге кешеләрне җәлеп итеп инде. Ә садакасы әз генә бирәләр. Шуңа күрә башта садакасын биреп куйсалар, аннан соң беләсең инде күпме укырга, күпме вагаз сөйләргә, ризыкларын мактаргамы, юкмы? Шулай бит. Шундый фикер килде. Ләкин бу фикер нәрсәдән килә? Әгәр син акчага эшләсәң. Әгәр дә инде син эшең булсын дип эшләсәң, син аны яхшы итеп эшлисең, түләүгә карамыйсың. Үзеңнең эшеңнең кадерен җибәрмисең, чөнки бу әйттек бит, бу хезмәт Аллаһ ризалыгы өчен. Бу бездә генә түгел, нинди генә эшне карасаң да, нинди генә эшне алсаң да. Эшеңне син яхшы итеп эшләдең, дәрәҗәңне төшермисең. Әгәр дә инде түләүе әзрәк булса да. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Иң яхшы кәсеп ди, тугры, дөрес итеп эшләгән кәсеп ди". Ләкин эшләмәскә дә мөмкин кеше. Әгәр дә сайласа түбәндәге юлларны. Бу кешегә эшләмәү рөхсәт ителә. Ягъни хезмәт итмәү каядыр барып шулай бит инде рөхсәт ителә, әгәр дә түбәндәге эшләрне сайласа. Нинди эшләр ул? Галим, мөфти, берәр инде шулай бит. Хадис белән шөгыльләнә кеше. Яки тәфсир белән шөгыльләнә, Коръәнне өйрәнә шулай бит инде. Султан, ягъни патша, идарә итүче шулай бит. Я булмаса казый, ягъни бу кешеләр хезмәт итә алмыйлар. Әгәр дә алар базарга чыгып хезмәт итсәләр, заводка барып хезмәт итсәләр, аларның эшләре бармаячак. Шуңа күрә бу кешеләргә кәсеп итмәү рөхсәт ителә. Алар инде дәүләт малыннан, дәүләт малы инде ул халык малы дип атала шулай бит. Шуннан үзенә хезмәт хакы алырга хаклары була мондай кешеләрнең. Чөнки әгәр дә алар эшләсәләр, кәсеп итсәләр, ул кешеләрне сез күрмисез хезмәттә. Алар эшли алмыйлар. Алар хезмәт итә алмыйлар. Әгәр син киләсең икән, мәсәлән, султан янына, патша янына, ул әйтә: "Мин заводта бүген ди, арып кайтам сменадан ди, килегез 2 суткадан соң ди, ял иткәннән соң ди". Шулай дисә, шулай бит синең эшең бармаячак, син проблемаңны хәл итә алмаячаксың. Шуңа күрә мондай кешеләргә инде гаделлек белән хезмәт хакын алып эшләргә рөхсәт ителә дәүләттән яки инде менә шушы халык малыннан. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, хезмәт хакында, эш хакында безнең әйтелгән аятлар, хадисләр. Шуңа күрә дә үзебезнең эшебезгә, хезмәтебезгә карыйк, саваплы эшкә караган кебек, Аллаһ юлында булган кебек, һәм әлбәттә инде гаделлек белән иншаллаһ шуларны башкарып чыгарырга Аллаһ Тәгалә безгә насыйп әйләсен. Иншаллаһ инде рус телендә сөйләп китик. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о такой важной теме для нас на самом деле. Но иногда мы забываемся, иногда у нас ракурс меняется. Такая тема, как зарабатывание себе на жизнь. Все мы понимаем, что на жизнь надо зарабатывать, потому что никому так просто не дают. Нам кажется, что там кому-то легче достаются, да? Но это по его талантам, так скажем. Даже он может сказать, что ему это нелегко досталось.
Поэтому в любом случае приходится работать, зарабатывать. В любом случае. Аллах Та'аля привязал наш ризк к нашей работе. То есть мы работаем, создаем причину, после этого мы получаем какое-то жалование, довольство, либо получаем, как сейчас говорят, зарплата. Кстати, зарплата, она называется в советское время заработная плата, так скажем, за то, что заработал. Раньше вот называлось довольство, жалование там и так далее. То есть другими словами, так скажем, да. Раньше все-таки были люди религиозные. Иногда Аллах Та'аля может давать ризк без этой причины. То есть, как, например, Марьям, находясь в келье, в монастыре, она находила еду у себя. Она не работала, никто не приносил. Ее кормили. Или, например, тем же иудеям, евреям, которые покинули Египет, ходили по пустыне, и Аллах Та'аля давал им манну небесную. То есть, столы, накрытые едой, спускались с неба. Тоже такое было. Это было и при Иисусе, Айса, алейхиссалям. Это может быть и так. Но в большинстве случаев наше пропитание, оно привязано к нашей работе. Но наша работа, прежде всего, она делается даже не для пропитания, а для того, чтобы мы получили саваб. Во-первых, когда мы работаем, мы приносим пользу обществу, кому-то. Потому что наша работа, она связана с услугой какой-то. Если эта услуга есть, значит, в этой услуге общество нуждается. Значит, когда ты что-то делаешь для общества, для человека, ты приносишь ему пользу. А это что значит? Это значит саваб. Соответственно, ты должен относиться к этому как к делу, который приносит саваб. И тебе, и человеку, которому ты оказываешь эту услугу. Естественно, если это халяль. Потому что если это харам, то это не приносит пользу, это приносит вред. Например, ты продаешь алкоголь, в этом же нуждаются люди. Люди же хотят покупать алкоголь, а ты продаешь ее. Разве в этом что-то плохо? Плохо. Потому что не всегда в чем нуждаются люди, для них это полезно. Это нам разъясняет религия. Также, находясь на пути заработка, так скажем, ты находишься на пути Аллаха. Аллах Та'аля оберегает тебя, помогает тебе, но в то же время ты должен, конечно, это делать ради Аллаха. Соответственно, даже работая, зарабатывая себе на жизнь, ты можешь зарабатывать себе саваб, путь в рай. С одной стороны, мы поклоняемся мало. То есть 5 намазов в день, это час там буквально занимает времени среди 24 часов. А что остальное время? А остальное время, если ты правильно относишься к своей жизни, тоже превращается в поклонение, тоже ибадат. Мы с вами говорили, сон при правильном отношении, при адабе соблюдаемом, тоже может быть поклонением. И работа тоже может быть поклонением, если ты ее выполняешь правильно, с правильным намерением. Что значит правильно? Самые главные вещи – это надо делать качественно, справедливо. И чтобы от твоей работы не было вреда. Например, вред может быть общий, может быть частный. Есть, например, работа, когда ты выполняешь объем какой-то, и здесь уже эта работа может вредить многим людям. Ну, например, ты поставляешь, например, воду, водоочистное сооружение. И вдруг ты неправильно выполнил свою работу, и вода грязная потекла в квартиры, например, дома. Все, ты навредил большому количеству людей. Общий вред принес ты. Поэтому такие вещи, они должны особо охраняться. И так, в принципе, и делается. Потому что это очень важные объекты для жизни. Или, например, в торговле. Есть такое понятие, как ихтикар. Ты скупаешь товар и держишь у себя, пока цены не подрастут. Есть 2 вида этого. Например, ты скупил весь товар, теперь на рынке создается искусственный дефицит, из-за этого поднимается цена, и потом ты начинаешь дорого продавать. Это запрещено, харам по исламу. Это по исламу харам. Поэтому сейчас в государстве есть такое понятие, как антимонопольная служба. Зачем она нужна? Чтобы пресекать
деятельность компаний. Когда одна только компания занимается чем-то, например, она может весь товар держать у себя, пока цены не поднимутся. Поэтому, когда нет конкуренции, это всегда плохо, когда убирают конкурентов. Да, иногда может быть так, что кто-то один занимается этим, действительно. Ну, не способны, например, другие этим заниматься. Но если эта компания будет скупать что-то, а потом продавать задорого после повышения, значит, это он занимается грехом. А в государственной системе эту компанию, значит, нужно наказать. Заслуживает наказания такая какая компания. В свое время, например, когда цена на бензин поднималась, что говорили? Что НПЗ не отпускают бензин под предлогом того, что его нет. То есть давит на рынок. Потом повышаются цены на бензин, и бензин появляется. С чем это связано? Значит, просто идет заговор, монопольный заговор, чтобы повысить цены на определенные вещи. Поэтому это запрещено. Это называется ихтикар по исламу. Или, например, сбыт фальшивых денег. То есть, если кто-то производит фальшивые деньги, сбывает это уже распространяется в обществе, значит, многим это приносит вред. Частный, например, вред какой может быть? Например, ты что-то продаешь и расхваливаешь свой товар, приписывая этому товару свойства, которых у него нет. Это обман в данном случае. Так ты продаешь дом, ты можешь продавать автомобиль какой-то, да, или любой другой товар. Хотя это не помогает. Сейчас очень модно продавать чаи, БАДы всякие под этим соусом, да. Там продавать БАДы какие-то, говорят, что это лечит рак. То есть люди верят в это, они же, это последняя надежда. За большие деньги покупают, лечатся этим. Но что они получают? Ничего не получают, только трата денег получается у них. Поэтому пророк ﷺ сказал: «Аль-яминуль казиба манфакатун лиссал'ати мамхакатун лилькасби». Ложная клятва во время торговли, говорит, это может быть прибыльно как для торговли, но для самой деятельности, говорит, для самого бизнеса, говорит, это будет убыточно. Если ты изначально, то есть, выбрал такой путь, расхваливаешь свой товар, цена у тебя поднимется, люди сначала будут покупать, но потом все твое производство, оно просто уйдет. Был, например, если вы не знали, я тоже не знал, потому что за рубежом это было, был аналог Амазона. Амазон – это как у нас Озон, Вайлберрис там и так далее. Это только всемирный, да, Амазон. Миллиардеры там. Был аналог. Я сейчас забыл, как называется. На волне хайпа он очень здорово начал зарабатывать. Там уже акции пошли, одну акцию по несколько тысяч начали продавать долларов. Но что погубило эту компанию? Некачественные товары. То есть люди покупали, эта система развивалась, она уже начала составлять конкуренцию Амазону в Америке. Это было в Америке, это было не здесь. И что случилось? Они начали поставлять некачественный товар. Да, дешевый, но некачественный товар. Из-за этого сейчас эта компания уже обанкротилась. Буквально пару лет она прожила. Во время пандемии был самый большой рост у этой компании, а потом все, сейчас она уже практически банкрот. Поэтому, да, чуть ты на волне начальной, может быть, что-то заработаешь, но потом ты проиграешь. Если ты что-то продаешь, ты должен указывать на недостатки своего товара, если они есть. Да, ты продаешь что-то. Даже плохую вещь можно продавать, ничего страшного, но ты должен об этом сказать и установить правильную цену. Поэтому люди разные бывают. Может быть, возьмут подешевле, может быть, им не все функции товара этого нужны, например. Может, на запчасти, может, еще что-то. Даже плохую корову можно продать, которая молока не дает, но можно купить ее на мясо. То есть проблем в этом нет. Поэтому ты должен указывать на недостатки этого товара. Был один человек, который продавал пшеницу на улице в арабской, во время пророка, ﷺ, в Аравии. И пророк, ﷺ, подходя к мешку с пшеницей, засунул туда руку. И внизу была пшеница мокрая. А когда она мокрая, она весит тяжелее. И пророк, ﷺ, говорит: что это такое, говорит.
почему, говорит, ты мокрую наверх не поставил, чтобы люди знали, что это мокрая пшеница? Он говорит, ну, прошел дождь, говорит, вот она намочилась. Если, говорит, прошел дождь и намочилась, переверни, говорит, а то, что внизу мокрые, сверху поставь, чтобы люди знали, что они покупают мокрые. И он сказал, «Мен гашша фалейса минни». Кто обманывает, тот не из меня. То есть обман, то, что ты делаешь, говорит, это обман, явный обман. У нас тоже так же продают некоторые вещи с явным обманом, например, да? Вот продают дома сейчас. Сейчас же полно застройщиков частных. Дома строят, да? Полно, огромное количество. Стены тепло не держат. Крыша тепло не держит. Протекает. Фундамент трескается. Все, куда ни глянь, то есть везде брак. Но продают по нормальной цене, по хорошей цене. То есть это уже вот считается, конечно же, обманом. Также, дорогие друзья, был случай, один человек продавал молоко. Молоко он добавлял в воду. И вот однажды сель сползает с горы и уносит эту корову. Корова умирает. И сын этого человека говорит, то, что мы заработали, говорит, с водой и утекло. То есть, когда ты зарабатываешь это харамным способом, соответственно, так же обычно и уходит. Поэтому, дорогие друзья, вот это тоже наглядный для нас пример. Табиғины говорили, если я войду в переполненную людьми мечеть, и меня спросят, кто из них является лучшим, а кто худшим, я непременно отвечу. Лучшим из них является наиболее искренний по отношению к другим, то есть наиболее полезный. А худшим тот, кто чаще всех обманывает других. То есть вот в мечети сидят люди, все намаз читают. Тут все прекрасные люди с виду. Но кто из них хороший, кто из них плохой, как можно определить? Кто полезен другим людям, тот хороший. А кто обманывает, не полезен, даже вредит другим людям, тот плохой. Несмотря на внешность, то, что все в тюбетейках там, все вот пришли с тахаратом, на 5 раз намаз, да, и бородатые, и есть и не бородатые, которые не хотят бороду отращивать, да. Это что является отдельным грехом уже. Да, поэтому здесь самое главное это быть полезным людям. Соответственно, вот это такая вот оценка. Также, дорогие друзья, можно обвешивать еще, да, тоже один из видов обмана. Сейчас обвешивают и в супермаркетах и так далее. Вот в пунктах приема металла. Один наш брат рассказывает, он работает в таком пункте, но он, когда начал намаз читать, перестал обманывать. Он рассказывает, сейчас, говорит, есть такие весы, у тебя в кармане пульт. Вот туда заезжает машина, нажимая на пульт, ты можешь на табло показывать любую цифру. Нажимаешь одну кнопку, скидывает 100 килограмм. Нажимаешь на другую 200 килограмм, в зависимости от машины. И все, что ты скинул, соответственно, себе в карман заработал. Машина привезла тебе, например, тонну металла, кнопку нажал, там только 900 показывает. Тот, кто грузит машину, он же не знает, сколько там металла. Кто вот краном грузит, руками грузит, он это посчитать не может. Он знает, что привез столько-то только там на приеме. А там его обманули. То есть знаете, что это абсолютно для них нормальная вещь. Если у вас там нет знакомых, беда. Вас обманут, наверное, с процентом, сколько процентов? 99,9% вас обманут. Если у вас там нет знакомых. Даже в супермаркетах и так далее. Вот 2 весы там супермаркета. В одно ложишь вещь, одни весы показывают, другую ложишь, другой вес показывает. Почему? Да, весы же должны быть одинаково показывать, электронные весы. Да? Поэтому обвешивание огромное количество в нашей жизни. Это делать нельзя, это грех. Вы знаете, что Аллах Тааля отдельно говорил про это, да? Мутаффифин сура есть по этому поводу, обвешивающие. Вайлю лиль мутаффифин. Аллазина иза кталю аля наси ястауфун. То есть горе обвешивающим. Они кладут на весы что-то, да, потом обвешивают людей. 4, ты должен справедливую цену поставить, как своим услугам, так и товару. Иногда, например, продавец не знает, что продает дешево. Ему нужно об этом сказать. Ты принес, например, изделие, ювелирку, хочешь продать, там сдать и так далее. Они же видят, что ты принес там бриллиант какой-то революционный.
Они говорят, это стекляшка туда-сюда, там и дешево покупают. Обман, да, в этом случае. Ты должен давать справедливую цену. Ты должен сказать людям, это не так стоит, а это вот так вот стоит. Или когда, например, покупатель. Покупатель пришел, или продавец, например, продает. Приходит покупатель, продавец продает, покупатель готов купить у тебя этот товар за такую-то цену. Но этот товар так стоил месяц назад, а сейчас обстоятельства и все подешевело. Он приходит и говорит, я куплю у тебя за эту цену. Продавец должен что сказать? Нет, друг мой, этот товар подешевел. Да, сейчас можешь в карман положить спокойно. Хорошие деньги, да? У нас брат сидит вот в Папахе. Один раз в мечети, когда был, то есть один человек принес папаху в мечеть. Я говорю, хорошо, я как раз искал, давай куплю. Сколько стоит? Я говорю, так-то, так-то стоит. Хорошо. Потом он мне продал, потом свои папахи он сдал в мечеть. При мечети, точнее, магазин сдал. Я захожу туда, магазин уже поставил цену на эту папаху, дешевле даже, чем я купил у этого человека. То есть магазин уже с наценкой поставил, чем я купил у этого человека. Я ему звоню, я говорю, а вы, имей же совесть, зачем так делать? То есть ты магазину сдал, получается, намного дешевле. Даже что магазин поставил наценку, и еще дешевле получается, чем я купил, говорю. Зачем, говорю, так делать? Ты хотя бы сдал бы в другой магазин, говорю, а не при этой мечети. Какой-то ты, говорю, даже обманщик, говорю, ты плохой. Не то, что бизнесмен. Даже обманщик, говорю, ты плохой. Обманул бы так, что тебя не нашли там и так далее. Даже это, говорю, не получается. Ладно, говорит, там потом цену скину, говорит, сказал. Поэтому ты должен назначать справедливую цену. Да, морда не треснет от любой цены. Человек может схавать, так скажем, говоря нашим языком, оприходовать любую сумму. Любые деньги можно оприходовать. Тебе говорят, приходят и говорят, вот, за твою услугу я заплачу столько-то. Ничего не треснет, возьмешь, столько ты положишь в карман. Но ты можешь сказать по справедливости, это столько не стоит, абы. Это стоит вот так вот. И это, пойми, тебе будет гораздо лучше. И баракат у тебя будет лучше, саваба будет лучше, и рынок будет гораздо более стабильный, когда ты будешь вот поступать таким образом. Вы понимаете, вот где есть исламские законы, там все хорошо. Там и бизнес идет, и работа есть, и люди обеспечены там и так далее, и так далее. Где вот больной разум, который гоняется только за прибылью, там всегда будут большие цены, большие траты, недостаток. Когда большие цены на рынке, это значит, люди недовольны зарплатой, это значит, будет жаловаться, это будет нестабильность, это опять Путину вопросы задают, когда вырастет зарплата там и так далее, да? Не зарплату надо повышать, а цены держать. Надо вот над этим работать, если ты не хочешь зарплаты повышать. Если ты в одном месте цены повысил и ждешь баснословной прибыли, так не будет. 1-2 месяца ты прибыль получишь, а потом с той стороны выть начнут. Почему дорого? И тебе придется вот то, что ты заработал, выкидывать потом кому? В счет зарплаты людям отдавать обратно. Потому что у них уже нет денег на какие-то товары. Поэтому такую элементарную экономику уж надо более долгосрочно раздумывать, дорогие друзья. И, альхамдулилля, вот наша религия нам это позволяет. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء